Шоу-без тапшыруның алып баручысы мин Гөлназ Сәфәрова һәм мин сезне мега популяр җырчының концертына алып килдем. Фирдүс Тимаев ярты ел эчендә Татарстан буйлап 150 концерт куйган җырчы. Ә Казанда ул бүген үзенең 9-нчы сольный концерт программасын күрсәтә. Шушы концерттан репортажны карарга сезгә дә тәкъдим итәбез. Кышкы буранга уралып, киләсең көлә-көлә. Алсу бит алмаларыңнан кар бөртекләре үбә. Көнләшәм сине кошлардан, карлардан да көнләшәм. Кар бураннарыдай дулыйм, бер көн сине күрмәсәм. Көнләшәм сине кошлардан, карлардан да көнләшәм. Кар бураннарыдай дулыйм, бер көн сине күрмәсәм. Фирдүс Тямаев бик энергичный, бик биеп, җырлап, күңел ача торган чын артист ул. Яхшы, молодец, матур, энергичный кеше. Фирдүс Тимаев бик үзенчәлекле ул. Бөтен җырларын яратабыз. Районда булганда да, авылда булганда һәрбер концертларын карыйбыз. Веселый, энергичный. Бик яхшы, бөтен бик матур җегет, бөтен бик ошый ул безгә. Гашыйк булдыгызмы? Бик гашыйк булдык. Биюләре матур. Вроде нормальный җырчы, ошый миңа. Ой, Фирдүс Тимаев инде ул җаным, шундый матур, шундый уңган, шундый оста. Бәхетле булсын, гомерле булсын. Менә исән сау йөрсен, хәвеф-хәтәр күрмәсен. Фирдүс Тимаев нинди ул? Кечкенә генә бик әйбәт кенә кеше инде. Ну, буе кечкенә була бит инде. Бик позитив, бик шундый күңелле, матур җырчы. Бер дигән җегет. Простой кеше, бик яратабыз. Мин картайгач та, карт булсам да килдем ә карарга. Апас районыннан ерактан ук 100 километрдан килдек, яратып. Беренче тапкырмы? Беренче тапкыр күрүем. Фирдүс Тимаев бик яратабыз ул артистны. Бик шундый, ничек дип әйтим инде, бик матур артист, бик матур җырлый. Сәхнәдә үзен тота, бөтен кешедән ни итә сразу. Игътибар итә, бик, бик матур җырлый. Фирдүс Тимаев нинди ул? Бик матур, бик, бик моңлы тавышлы, бик дәртле мишәр җегете, матур җырлый. Безгә бик ошый. Бик яратабыз без аны. Бик яратабыз, бик матур җырлый, бик ошый ул безгә. Фирдүс нинди ул? Фирдүс иң беренче чиратта кешелекле, игътибарлы кешегә бик тә. Кешегә һәрчак ярдәм итә торган, бик акыллы, тәртипле гаиләдә үскән, кабатланмас кеше һәм кабатланмас шәхес булыр дип ышанып калабыз. Башка җырчылардан аермалы буларак, Фирдүс Тимаевның аерым программасы юк. Ягъни программа төзесе дә ул шул төзегәннән читкә тайпыла ала. Һәм бер чыгуда аның ничә җыр җырлыйсын бары тик Фирдүс кенә белә. Инде менә 5 җыр башкарды. Хәзер без Фирдүснең керүен көтәбез, җәмәгать. Хәзер берничә минуттан керергә тиеш. Фирдүс керер дип уйлаган идем, юк икән, ул тагын берне җырларга булды. Көтәбез, җәмәгать, Фирдүс Тимаевның сәхнәдән керүен көтәбез. Фирдүс бу юлы да кермәде, ул тагын бер җырын башкарырга булды. Инде хәзер Фирдүс Тимаев керергә тиеш. Көтәбез, җәмәгать, көтәбез, дуслар. Ниһаять, Фирдүс Тимаев сәхнә артына керде. Фирдүс, беренче блок бетте, әйме? Юк әле, әле тагын чыгып 5 җырлыйм. Юк, мин беренче блок дип әйтәм. Әйе, беренче блок. Без сине шундый көттек, көттек, әйме? Синең аңлавымча расписаниең юк. Син теләсә кайсы вакытта керә аласың, теләсә күпме җыр җырлый аласың, әйме? План буенча түгел. Юк, юк, шуңа күрә Альберт белән Әлфиягә, биючеләргә Алла ярдәм бирсен. Алар бергә киенеп куялар, тиз арада үзгәрә дә һәм кире чабып кире киенәләр. Ә ничек сиңа зал? Супер. Сез супер. Син менә башта иң беренче тапкыр сәхнәгә чыкканда ничектер каушау кичерәсеңме? Каушау гына түгел, минем башларым әйләнә, минем связкаларга утыра нәрсәдер. Авыр менә, ничектер аяклар отказ биргән кебек. Аннары килеп чыгам да, хей дип әйтәм дә, все нормально. Инде тагын ничә җырың калды хәзер әле беренче бүлек беткәнче? Тагын 5 җыр. Шулар арасында иң-иң яратып башкара торганы кайчан булачак? Менә әни турында мин өр яңа җыр яздым. Елама, әним, елама дип. Гомер юлың, әнием, үтсә дә бит. Кул яулыгың булды куенымда. Әнкәй чиккән кулъяулыкка карыйм. Күз яшьләрем тулган чагымда. Минем янәшәмдә утыручы Фирдүс Тимаевка охшаган ханым кем дип уйласагыз, ул аның әнисе, дуслар, әнисе. Галия ханым, сез бүген дә концертка килгәнсез, име? Белүемчә, сез Фирдүснең һәр концертына йөрисез. Әйе, менә Казанда Фирдүснең 9 концерты. Уже 9 концертында менә мин Казанда. Казандагы концертларына гына киләсезме, яисә башка районнарга, башка шәһәрләргә дә ияреп барасызмы? Башка шәһәрләргә Фирдүс концертларын башлагач, бер җыл мин термослар белән чәйләр алып, табаклар белән не пирожкилар пешереп, өчпочмаклар пешереп, аларны ашатып, эчереп, менә шундый артыннан ияреп һәрбер концертта булдым. Ана күңеле бала ашасын, вакытында эчсен дип, име? Әйе, шулай концертларына шатланып, сөенеп, менә шулай бер җыл буе. Аннан соң инде ничектер бер уй килде башка. Ничә җыл көткән бит инде Фирдүснең мечталсысы, хыялы. Аллага шөкер, әйтәм, бу хәзер инде теге баланы бит ничектер очырып җибәрәсең оядан. Менә шуның кебек инде мин аны белән смириться иттем инде, что ул югалмаячак, Алла теләсә, Алла теләсә. Зур үрләргә менәчәк дип, менә шулай хәзер инде үзе генә йөргә. Үзе генә йөргә дә. Ну, ә шулай да менә концертта утырганда, әйме, Фирдүс сәхнәдә җырлаганда, сез нинди хисләр кичереп утырасыз? Нәрсә дә булса борчылып, яисә теге критикагызны да әйтәсезме концерттан соң, Фирдүс, моны дөрес эшләмәдең диеп анда? Әйе. Менә зур концертлардан кайткач та инде, авыллардан кайткач та, алар бит әле яшьләр ничектер, ничектер анекдотлар да сөйлиләр, алай әйтәләр, болай әйтәләр, кайтуга әйтә идем. Фирдүс, ансын ярамый, анда ул кешеләр бар, Фирдүс, анда ярамый, балалар бар. Менә Фирдүс, ансын былайрак җырла, бусын былайрак нит, алдырт дип, менә шулай үземнең ничек кичерешләремне уйлап утырган советларымны бирә идем. Ул миңа әйтә иде, әни, менә син, ни, халык, менә син, ни? Халык исеменнән сөйлисең дип. Әйе, әйе. Сиңа нәрсәсе ошый, нәрсәсе ошамый дип әйтә иде, менә шулай сорый иде. Мин инде үземнең уйларымны Фирдүскә әйтә идем. Фирдүс, бүген Казанда синең чиратта концертың, әйме? Бу ничәнче концерт саны буенча? Һәм гомумән син бер ел эчендә күпме концерт биреп өлгердең? Бүген безнең 30 май көнне менә 9 концерт бирәбез. Нокта концерты дибез. Менә списокка карасаң, әле бу январьдан алып, менә январьның 17-сеннән тотынган ик. Санап утырам шуны. Каядыр 115 концерт куелган бүгенге көнгә кадәр. Әле бу январьдан алып, ә январьга кадәр ансын санап тотырмын. Әзрәк арылды. Чыннан да энергиям бетте, көчем бетте. Ләкин шул вакытта күңел тулы эмоции, яңа килә, тулып бара. Ләкин күңелдә куркулык калды. Икенче елга нинди проект белән эшләргә булыр, белмим, әле аптырашта утырам. Ну, ә ничек уйлыйсың, халыкка әле һаман да менә синең теге, син үзеңнең стилеңдә калырга тырышачаксыңмы? Яисә ниндидер үзгәреш кертергә омтылачаксыңмы? Чөнки бит теге бер төрлелек тә халыкка туйдыра башлый. Ниндидер идеяләр бармы әле? Үзгәреш дип, мин бит инде болай да әллә кем булып чыкмадым. Дөресен әйткәндә, шул автор, башкаручы булып чыктым. Үземнең җырларымны язып инде. Шуңа күрә мин быел өйрәнәсе килә, һәрбер җырга булмаса да, күп кенә җырларга ничектер матуррак биергә, төркем белән бергә биеп, профессиональрәк рәвештә дип әйтим инде. Дөресен әйткәндә, күбрәк менә профессиональлек өлеш кертәсе килә, шигырьләр буенча, җырлар буенча. Ләкин бик җитди җырлар җырласаң бит әле барыбер болай да бик концертны төшереп булмый. Шуңа күрә ул якка да бик күчеп бетеп булмый. Күчеп бетеп булмый. Әмма дә ләкин минем җырларым икенче елга да бик күп. Аста әле артта минем җырланылмаган тагын бер 100-дән артык җыр бар. Сатып алганнары белән бергә дип әйтик. 100-дән артык? 100-дән артык запаста торалар. Шуңа күрә икенче елга минем җырлар тагын да матуррак. Белмим, отып булырмы, юк, нәрсә белән алып булыр. Инде, әлбәттә, залда анда меңәрләгән тамашачы Фирдүскә кул чапканда сез горурланасыздыр. Ләкин шулай да Иң бик-бик каты горурланган чагыгыз кайчан булды? Бу бит минем улым дип тә күкрәк киереп, менә ул, мин аның әнисе дип утырган чакны исегезгә төшерә аласызмы? Әйе, ул нидә? Былтыр и быел инде менә Алтын барс алган вакытта. Татар җырында. Әйе, татар җырында. Мин үзем җылыйм, үзем кул чабам, үзем чабам чәчәк бирергә. Менә шунда кичереш инде ул. Мин аны бер вакытта да онытмыйм да, бер вакытта да менә шундый онытырлык түгел инде. Ә дөресме ул Фирдүс бер тапкыр сөйләгән иде, әни белән әллә ничә еллар элек бергә утырганда ди телевизор каршында татар җырын карап утырабыз. Эй, улым, син дә шушы фестивальдә күрсәм ярар иде дип әйткән иде әни, дип сөйләгән иде Фирдүс һәм Фирдүс шушы максатына таба барган. Аллага шөкер. Әйе, дөрес. Әйе, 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 әйе. Эх, гомер итәбез, без яшектән китәбез, яшек иленнән кисәк тә җырлап гомер итәбез. Эх, гомер итәбез, без яшектән китәбез, яшек иленнән кисәк тә җырлап гомер итәбез. А, син сәхнәдә гел шундый э, теге көчле энергия ташып торучан шундый җырчы, әйме? Э, ниндидер агрессия дә бар синдә, ниндидер анда энергетика көчле. Ә менә кайвакытны хәлең булмаганда, яисә кәефең булмаганда, чыгасым килми, җырлыйсым килми, яисә җырлыйсы, э, җырлаганда да ничектер менә теге үз-үзеңне этәреп кенә җырлаган, э, этәреп кенә сәхнәгә чыккан моментлар буламы? Андый моментлар бик күп. Менә э, концерт ахырыннан соң әле кичә менә Минзәләдә ике җырны җырлаганда билем отказ бирде. Нитәлмим менә, үз-үземне кулга ала алмыйм, авыр, күземнән яшьләр чыга. Ләкин тамашачы күрде бит инде, тамашачыга бит хәлсезләнеп булмый. Һәм нинди генә состояниедә булсаң да, авызны ерып, барыбер тамашачы сизә инде миндә теге, ничек дип әйтим, чынбарлыкны һәм ясалмалыкны дөресен әйткәндә, шуңа күрә төрле вакытлар була инде. Авыр вакытларда инде мин тамашачыга да әйтәм, гафу итегез, мин әйтәм. Бүген минем шундый авыррак көнем. Бер үк минем әгәр инде эмоцияләрем ничектер кәефсез булса, бер гафу үтенәм дип, алар мине поддерживать итә. Һәм алар күтәрә, күтәрә, мин ахырдан шундый энергетик белән кайтып китәм. Димәк, э, син күпмедер дәрәҗәдә аларга үзеңнең энергияңне бирәсең һәм алар сиңа моны кайтара кирәкме? Төрле бар. Менә бер исемдә, бүгенге көндә дә бер клубка барган идем. Чыктым шундый әйбәт кәеф. Инде һәй дип биреп яткан идем. Бер генә апаңа карап алдым, зәп-зәңгәр шундый зур күзле бер апаңа тора караган. Бер генә карап алдым, бетте, хәл бетте. Менә хәл бетте, менә китә генә алмыйм. Инде эчемнән бисмиллалар укыйм, инде чыгып су белән башымны чайкатып карыйм. Юк, менә аннан бер ничә бер берәр сәгатьтән соң, наверное, әкрен генә хәлгә килә башладым. Менә, оказывается, чыннан да э, энергетика алучы кешеләр бик күп икән. Китермәм мин сиңа авырлык, Тиген булса да үземә. Җанымда тынычлык табам мин, Син әйткән һәр җылы сүзеңә. Китермәм мин сиңа авырлык. Фирдүс, син 10 ел элек тә җырлыйдыр, әйме? Күп кенә коллективлар белән җырлап йөрдең. Ә менә популярлыкка, мега популярлыкка шушы соңгы елда ирештең, әйме? Популярлык формуласын әйтеп бирә аласыңмы безгә? Менә нәрсә эшләргә кирәк икән шушындый халык мәхәббәтенә ия булыр өчен? Мин бу борылышны дөресен әйткәндә көтмәгән идем. Чөнки мин алып баручы булып йөргәч, концертлар алып барып, концертлар да алып баручы булып йөрдем, туйларда, төрле мәҗлесләрдә. Миңа ничектер алып бару барыбер минем минем өчен ул якынрак җырлауга караганда. Э, көйләрне мин яза башладым. Беренче көйне, дөресен әйткәндә, язмыштан узмыш. Э, аңа кадәр әле мин 9 класста бер җыр язган идем. Язмыштан узмышны мин яздым. Э, юк, ялгышам. Мин беренче җырны яздым 9 класста. Аннан мин яздым әти турында. Җырлап карадым. Мин бу әти турында җырны язгач, мин моны авылга кайтып җырладым, баянда гына. Мин анда җылап җибәрдем инде. Э, һәм тамашачы шундый мине нык күтәрде. Шундый һәм мина мин ул җыр белән Ленагорскида экзаменда җырладым. Анда Казаннан килгәннәр иде. Э, тикшерүчеләр, без бит инде куллар калтырый, үзең беләсең. Һәм миңа әйткәннәре, син эшләргә бирәчәксең экзаменнарыңны. Кәеф бетте инде, мин әйтәм, уйный белмәгән э, кызлар да мин әйтәм, эшләргә бирәм, мин дә эшләргә бирәм, хотя бы дүртле алырга инде дип. Мин шулай җырны җырладым да, шушы Казаннан килгән Исемен оныттым инде ул апаңның. Торып басты да һәм кул чапты. Бер үзе. Бөтен нәрсә тик тора. Мине автомат белән бишле куйдылар. Урамга чыктым, яңгыр ява, күлмәкләремне салып бәрдем дә. Дигәндә былгый-былгый кайтам, мин әйтәм, мин бишле алдым, мин бишле алдым дип. Шулай иттереп, э, аннан мин икенче җырны яздым, язмыштан узмыш. Минем ул җырга бик күп өметләр иде. Мин анарга клиплар яздырган идем. Мин бик каты хыялланып алдым да, э, аннары э, тамашачы аны халык яра, ну, яшьләр яратты инде аны. Ләкин ничек этәргеч булмады. Узды ничә еллар, акты күпме сулар, язмышлардан качып булмады. Буранлы көннәрдә, салшылы төннәрдә күңел бары сине уйлады. Узды ничә еллар, акты күпме сулар, язмышлардан качып булмады. Буранлы көннәрдә, сагышлы төннәрдә күңел бары сине уйлады. Мин үземне бүлдереп алыйм әле син, әйме? Күптән сорыйсым килгән иде. Шушы җыр бик тыгыз рәвештә синең шәхси тормышың белән бәйләнгән дип ишеткәнем булды, әйме? Бу чынлап та шулаймы? Фирдүс бик каты яраткан, бик каты гашыйк булган һәм менә бу аның теге күңеленнән чыккан җыр дип ишеттем. Менә бу турыда сөйләп кит әле. Бөтен секретны ачып бирәсең син. Язмыш беренче дөресен әйткәндә, чыннан да мин бик көчле генә гашыйк булган идем. Һәм язмыш юллар аерылышты. Юллар аерылышты. Һәм шул язмыштан язмышны мин җырладым. Мин аны гел әйтәм. Шушы язмышны ничек кенә булса да берәр Казан сәхнәсендә җырларга насыйп булсын дип. Мин аны беренче сәхнәдә җырлаганда җырладым. Һәм шушы кыз миңа чәчәк чыгарып бирде. Беренче концертта. Мин шатланып кайтып киттем. Һәм мин тагын бер кыз белән җырдым. 5 ел. Аның белән дә аерылыштык. Һәм мин икенче көчле җырым Сөям җаным. Менә Сөям җаным язмыш җыры, минем ике яраткан җырым бар. Һәм Аллаһ Тәгалә өченче сөйгән ярым да бүләк итте. Аллага шөкер, без кушылдык, бергә хәзер. Шундый матур. Тиздән балагыз булачак, Алла бирсә. Алла теләсә, Алла теләсә. Сөям җаным, өзелеп сөям, сөю бар ул дөньяда. Ышан җаным, син булмасаң, авыр миңа бу дөньяда. Сөям җаным, өзелеп сөям, сөю бар ул дөньяда. Ышан җаным, син булмасаң, авыр миңа бу дөньяда. Исәнмесез. Ничек хәлләрегез? Бу дуслар Фирдүс Тимаев һәм аның тормыш иптәше Резидә Әхмәтвәлиеваның булачак балалары белән әңгәмә корып алдык. Резидә, ничек хәлләр үзеңдә? Гөлназ, бик зур рәхмәт. Хәлләр әйбәт. Бөтен хәлләр көтүдә хәзер. Инде Алла бирсә, тиздән, тиздән бәби туачак. Кем туа, малаймы, кызмы? Бу сорауга Бу шоу-біз тапшыруында, бар тик шоу-біз тапшыруында без бу сорауга җавап бирәбез. Резидә, ул бу тапшыру чыкканчы ул бала барыбер туыр дип уйлыйм, Алла бирсә. Әйтәбезме? Ну, малай көтәбез. Эксклюзив. Тямаев э, нәселен дәвам итүче булачак, Алла бирсә. Э, Резидә, син һаман да җырлыйсыңмы? Ой, менә январьда Бакировага ял итәргә барган идек. Шунда ял иткәндә концерт куйдык, шунда җырладым да. Һәм февральдә 6 көн концерт булды филармониядә. Шунда җырладым. Һәм шуннан соң туктадым инде. Февральдә генә туктадым әле. Әй, әй, әй. Фирдүснең нинди җырларын беләсез? Бөтен җырын беләм, җырласа. Җырларга исемен генә әйтә алмыйм, үзебез җырламагач. Сөям җаным, сандугач. Тагын булгандыр инде җырар. Сөям җаным дигән җырын. Аллар бирдем, алмадым, сандугач, язмыш, бик күп җырларның һәрберсен яратабыз. Ни җырларын сайра сандугачын. Менә шул алма күрдем, алмадым, гөлләр күрдем, нитмәдем дигән җырын инде. Ну, сандугачны инде особенно яратабыз. Киләлене. Шул яхшы җырлары. Яхшы җырлый нормальный. Әтиенә багышлап. Әйе, Сандугачның бер дүрт юллыгын җырлап куйсагыз. Ә юк, җырламыйм. Сандугач дигән ничек әле? Менә санду Ват, ват, ват шул җырын. Сандугач турында тагын нинди җырлары бар инде? Дусларга дигән җырлары, романтик җырлары бик күп инде аның. Менә мин ул җырны беләм, теге шул кечкенә малай белән, нитә бит әле, Ислам белән. Ничек әле ул? Аллар күрдем алмадым. Аллар күрдем алмадым, гөлләр күрдем өзмәдем дигән. Фирдүснең үзе язган барлык җырларын да яратам. Бигрәк тә менә әтисе турында язган җырларын инде мин аны җырламыйча тыңлый алмый идем беркайчан да. Резидә, ә сез ничек таныштыгыз гомумән? Ул шушы популярлыкка ирешкәнче таныштыгызмы сез, әйме? Ул инде шундый җырлый торган Фирдүс идеме? Яисә менә кайчанрак булды бу хәл гомумән? Сөйләп китсәң. Ай, без аның белән өч ел элек танышкан идек. Татарча дискотекада. Ул вакытта ул мондый популяр түгел иде. Без башта, ну, ул ул вакытта тамада кебек танылган кеше иде. Без аның белән таныштык та, ул мине туйларга ала башлады, гел туйлар белән генә эшләдек. Шуннан соң әкрен генә менә шундый үсеш башланды аның тормышында, җырлар китте. Һәм параллель рәвештә ул синең арттан йөрде, әйме? Ничегрәк булды менә бу? Әйдә йөрибез дип йөрешеп киттегезме, яисә үзеннән-үзе шулай теге банкетларда җырлап, алып барып башланып киттеме бу гаиләнең башы? Үзеннән-үзе шулай бәйләнеп китте эш тә, аннары бер-берең белән шулай эшләү, бер үк кызыксыну, җыр бит инде үзеннән-үзе. Менә мин әйтә алмыйм ничектер, бернинди әйдә йөрик дип тә әйтү дә булмады баштан. Үзеннән-үзе шулай бер ярты ел йөргәч инде аннан соң шундый Мәхәббәт башланды. Мәхәббәт, әйе, менә мәхәббәт башланды дип әйтеп китсәк тә була. Ярты ел буе әле без теге танышу кебек, шундый эш кебек барды. Шуннан соң инде уже чыннан да ул сиңа якын кеше булуын сизәсең. Фирдүс, җырларыңа килгәндә, син әйттең, йөздән артык җырым бар дидең, әйме? Алар ничек языла синең? Теге утырасың да, хә язам әле дип, шулай языламы? Яисә теге син үзеңә үзең кушып яздыра алмыйсыңмы аларны? Мин үз-үземә кайвакытта урын таба алмыйм. Мин психовать итә башлыйм. Менә нәрсәдер җитми, нигәдер мин күңелсез. Менә нигәдер ул килә, шулай килә миңа. Ә юк бит менә килеп, мин сандугач белән аллар күрдемдә генә ничектер э, минем э, энекәш Фәнис апаның малае шулай э, биеде дә, ни, минем арттан инде именно аның тыпырдавына, ритмына карап, аллар күрдемне. Менә сандугач бетте. Ә калган бөтен җырлар авырлык белән килә. Җырыйм, җырыйм, кем синтезаторга е баяны алам да, аккордлар куям да һәм шулай иттереп, дөресен әйткәндә, мин ул җырларны язам. Ә илһамы аның синдәдер дип уйлыйм күпмедер дәрәҗәдә, шулай бит? Белмим, ул менә аны аңлатып булмый. Ул бит менә шундый бер сихерле нәрсә кебек, илһам килү. Ул аны миннән дә аладыр, бәлки, кеше тормышыннан карап та ала, шатлыктан да, кайгыдан да. Ну, аңлатып булмый ул хисне, илһам дигән нәрсәне. Иркәм килми, хәбәр бирми, сандугач та сайрамый. Ирәкәем синнән башка башкаларны сайрамый. Әйдә, әйдә, сандугач, үтә синең теләгемне. Син генә аңлый аласың минем яшь йөрәгемне. Әйдә, әйдә, сандугач, үтә синең теләгемне. Син генә аңлый аласың минем яшь йөрәгемне. Менә бу кечкенә малай Исламны күпләр Фирдүс Тимаевның бер туган улы диеп уйлый. Ислам, бу шулаймы? Ислам да үзе дә шулай дип уйлый башлаган инде гастроль турларында йөри-йөри. Ә чынлыкта бу шулай түгел, име әнисе белән сөйләшик әле. Юк, алай түгел. Ага. Ә ничек менә килеп чыкты ул э, ислам сәхнәгә? Сез аны өйрәттегезме? Ул үзе Фирдүсне шулай яратамы? Иң беренче тапкыр Фирдүс Балтышка килгәч, Ислам анда чыгып биеде. Менә шуннан китте инде, аңарчы видеолардан карап биегән ие. Ошатып бие. Без өйрәтмәдек, үзе өйрәнде. Сиңа ничә яшь? Дүрт. Дүрт яшь. Молодец. Аллар күрдем, алмадым, гөлләр күрдем, өзмәдем. Агым судай гөлләр, э, гомер узды, узганын да сизмәдем. Аллар күрдем, алмадым, гөлләр күрдем, алмадым. Я, ой. Агым судай гомер уза, узганын да белмәдем. Агым судай гомер уза, узганын да белмәдем. Аллар күрдем, алмадым, гөлләр күрдем, алмадым. Агым судай гомер узды, узганын да сизмәдем. Агым судай гомер узды, узганын да сизмәдем. Аллар күрдем, алмадым, гөлләр күрдем, алмадым. Гомер узды, узганын да белмәдем. Сәйрәйдә сандугач, үтәсе йөрәгемне, син генә аңлый аласың минем яшь йөрәгемдә. Буранлы көннәрдә, сагышлы көннәрдә күңел бары сине уйлады. Үтте ничә еллар, акты күпме сулар, язмышлардан узып булмады. Буранлы көннәрдә, сагышлы төннәрдә күңел бары сине уйлады. Аллар күрдем, алмадым, гөлләр күрдем, өзмәдем. Агым судай гомер узды, узганын да сизмәдем. Агым судай гомер узды, узганын да сизмәдем. Эй! Фирдүс, э, синең фирменный биюең бар бит инде, әйме? Аны теге бөтен кеше белә, былай иттереп, былай иттереп, былай иттереп башлыйсың, әйме? Менә ул нинди халык биюе ул, әйме? Син аны үзең уйлап чыгардыңмы? Ул фирменный бию түгел инде, ул башкорт биюе. Болай иттереп э, бииләр бит инде. Миңа дөресен әйткәндә, башкорт биюе ошый. Аларда э, шундый э, теге мех белән бииләр бит инде алар ничектер менә. Шундый дәрт сизелә аларда, әйме? Дәрт сизелә, әйе. Шуңа күрә ә безнең мишәрләр ничектер мишәрләрнең биюе менә төп мишәрләрнең биюе безнең татарныкыннан аерыла. Аларның тыпырдаулары менә алар э, Алар алай басып басып бииләр болай иттереп. Татарлар бит менә болай бии. Ага. Ә мишәр миш, мишәрләр чыга да болай итеп бии. Ага. Менә мишәрләр алар менә керәшен кебегрәк бииләрме? Алар менә шулай. Алар менә бездә туйда барганда менә кызлар алар бер рәткә сузыла да. Менә менә кызлар э, бездә менә чын мишәрләр. Һәм алар менә шушы ритмны э, ритмга ритм белән мактаналар шулай. Шулай итеп мактаналар. Менә шулай итәләр. Һәм шуңа күрә башкортта да бит инде э, менә шулайрак. Шуңа күрә мин Альберт дустым белән мин әйтәм, миңа э, башкорт биюен әзрәк хәрәкәтләр күрсәтәләр иде, ул миңа шулай итеп, ну мин бит инде профессионал түгел, мин бит биюче түгел. Мин инде кайбер җирләргә эмоцияне гына бирәм. Ә шуңа күрә безнең теге ничектер нәсел аннары безнең бит инде төрек татар э, нәселеннән килгән. Әзрәк бездә ни бар? Теге нәрсәләр бар, белмим. Теге тилелек ди. Дәрт-дәрман. Ә шундыйрак нәрсә бар инде. Шуңа күрә бу фирманы биеп түгел инде. Шуңа күрә хәзер Аллага шөкер анда Бары да бер дә э, теге болай итеп күрсәтә башласаң, а Фирдүс Тямаев диләр. Шундук ул сиңа ничектер ябышып калды бу хәрәкәтләр. Ну, э, менә быел без инде биибез татар биюен. Мин аны профессиональ биемесәм дә, Альбертлар белән бергә биисе килә. Бер э, тирәдәрәк, чөнки э, кирәкми безгә современный, кирәкми безгә андый биюләр. Безгә кирәк менә халык биюләре белән бутап-бутап биергә, чөнки онытылмасын иде ул. Үзебезчә. Э, үзебезчә онытылмасын. Бу әгәр безнең йолалар, гадәтләр, традицияләр, биюләр, җырлар онытылса, бу бит инде минус дигән сүз. Бүгенге заманда хәзер авылда да халык җыеп булмый. Бу бик зур, бик зур э, авария дип әйтим инде. Трагедия. Э, Әй, бик авырлык, авыр нәрсә бу, чыннан да. Ә, белмим, нигә килмиләр хәзер. Әле безнең ярар быел. Без бит икенче елга гарантия юк, бу бит карта уены кебек. Быел бар, икенче елга юк. Мин әле шикләнәм, икенче елга районнарда, шәһәрләрдә тамашачы җыелабызмы, юкмы. Без Түбән Новгородтан килдек үзебез кунакка. Дус дуслары булабыз. Үзебез дә районда концерт куйды, бик ошаттык, яңадан килдек. Бик яратабыз без аны, шуңа күрә килдек менә. Җырак җирне якын итеп. Без аның гел шуны тыңларга җырласа, телевизорда нидә җырласа инде, шуңар атылып чыгабыз инде кайсы гына бүлмәдә булсак та. Һәр концерт көтеп алабыз. Шу хәтле яратабыз шу Тимаевның җырлаганын. Каяма сразу барабыз инде һәр концертына. Бүгенге концерт тәмам. Фирдүснең костюмнарын җыешырга хәтта мин дә ярдәм иттем. Инде яраткан җырчыгызны яңа сезонда күрә алырсыз. Ә TMTV каналыннан аның җырларын, аның клипларын көн дә күзәтә аласыз. Сезнең белән шоу без тапшыру һәм мин Гөлназ Сәфәрова идем. Сау булыгыз.